Хәерле иртә Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Буа, Орша һәм Тәтеш районнары быел кырлардан иң күп ашлык җыеп алган. Бу хакта Казан Экспо күргәзмә үзәгендә узган тантанада әйтелде. Анда авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көненә багышланган бәйрәм узды. Комбайнчылар, механизаторлар, терлекчеләр, агрономнар, хуҗалык җитәкчеләре һәм нефтчеләр адресына рәхмәт сүзләре яңгырады. Республикада агросәнәгать комплексы актив үсә дип билгеләп үтте Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Экспорт быел 1,5 тапкырга арткан. Төп бурыч авыл кешеләренең яшәү шартларын яхшырту. Тармак үсешенә зур өлеш керткән хезмәт алдынгыларына Татарстанның дәүләт бүләкләре тапшырылды. Кадерле дуслар, сезне игелекле хезмәтегез өчен ихлас рәхмәтемне җиткерәм. Барыгызга сәламәтлек, озын гомер, гаилә бәхет, иминлек, эшегездә зур уңышлар. Бик зур рәхмәт һәммәгезгә. Республика дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин волонтерлар иҗтимагый хәрәкәте лидерлары белән очрашты. Татарстанда әлеге проект 3 ел гамәлдә. Быел анда 1500-дән артык кеше катнашты. Пандемия сәбәпле күп кенә чаралар онлайн форматта узды. Волонтерлар ветераннарга ярдәм итте, тарихи истәлекле урыннарны төзекләндерүдә булышты. Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган төрле акцияләрдә катнашты. 2020 елның 1 октябрендә бөтен Россия халык санын алу исәпкә башланырга тиеш иде. Әмма бу процедурага да коронавирус йогынты ясаган. Халык санын исәпкә алуны киләсе елга күчергәннәр. Татарстанда шул исәптән Чаллы шәһәрендә халык санын алу 2021 елның апрелендә узачак һәм гадәти кагыйдәләр буенча түгел. Әлеге процедура нинди булачак? Соңгы халык санын алудан соң узган 10 ел эчендә нәрсәләр үзгәргән? Масштаблы вакыйганы киләсе елның 1-сеннән алып 30 апреленә кадәр үткәрү планлаштырыла. Ә менә гражданнарны сораштыру форматының гадәти булуы көтелми. Барысында цифрлаштыру үзгәртте. Барлык яңалыклар турында страна 2020.ру рәсми сайтында белергә мөмкин. Традицион вариант исәпкә алучыларны фатирлар буенча йөреп чыгу шулай да үзгәрешсез калды. Переписчики у нас тоже будут ходить уже не с бумажными переписными листами, а с планшетами. На планшетах Исәпкә алучылар да кагаз белән генә түгел, ә планшетлар белән дә йөриячәк. Планшетларда махсус программа урнаштырыла. Бу исәпкә алу кагазларындагы ялгышларны киметергә, мәгълүмат җыю һәм эшкәртүнең сыйфатын яхшыртырга мөмкинлек бирә. Халык санын алуга әзерлек 2019 елда ук башланды. Дәүләт статистикасы теркәүчеләре шәһәрдәге барлык биналарны, адреслары булган аншлагларны тикшергән инде. Мәгълүматны цифрлы картага керткәннәр. Әмма алда әле эшләр күп. Хәзер инде әзерлек эшләре инструкция буенча бара, чөнки без исәпкә алучыларны, исәпкә алу персоналын, контролерларны, исәпкә алучыларны укыту өчен әзерләнергә тиеш. Чаллыда 971 исәп-хисап участогы һәм 162 стационар участок ачу планлаштырыла. Анда шәһәр халкы үзе килеп, исәпкә алу анкеталарын яки битләрен тутыра алачак. Моннан тыш исәпкә алучылар белән эшләргә теләүчеләр дә туплана. Планшетны белү, кешеләр белән аралашу сәләте 18 яшькә җиткән булу таләп итеп куела. Айзилә Батырханова, Любовь Захарова, Татарстан яңалыклары. Чаллы. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. Узган атнада сез, хөрмәтле телевизор караучылар, Ринат Зариповка булышкан идегез. Бүген 4 айлык София Сутникованың авыру тарихы. Кызның тумыштан уң аягы чалыш. Аны дәваларга кирәк. Присутствуют яркие признаки деформации, складки в среднем отделе, приведения. София туганчы ук инде үзе аппараты аның аягының чалыш булуын күрсәтә. Тугач диагноз раслана. Кызның аягын берничә кат гипслыйлар. Тик ул аягының дөрес үсешенә китермәгән. Аягында уңай үзгәрешләр күренмәде. Ул кабат чалыш булып үсә башлады. Аягында авырту да сизде, бик озак елады. Шуннан соң мине кабат аны табибларга күрсәтергә туры килде. Аяк мускулларында, сөяк тукымасында, буыннарында үзгәрешләр барлыгы ачыкланган. Шуңа күрә дәвалауны мөмкин кадәр иртәрәк башларга кирәк. Аяк табаны тиешле хәлгә килсен өчен, аягын кимендә 7 кат гипсларга туры киләчәк. Шуннан соң аягына җиңелчә операция да ясарга җыйналар. Мы имеем достаточно большой опыт лечения данной патологии и ожидаем, что
Bizning bu patologiyani davolaw boyunca zor tecrübe var. Davalangandan soň bolanın oyağı tiyişi hallaklerge tiyiş. Ul hareketlene yürüy olacak. Birindi ağırtuda bulmayacak. Табиблар Софияны ай ярым ішінде дәваларға планлаштыралар. Тагын берничә ел кыз махсус брейслар кияргә тиеш. Ә аягын икенче атнада ук гипсларга җыйналар. Дәвалану 123 мең сумга төшәчәк. Гаиләдә бу кадәр акча юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына «Дети» сүзен язып, СМС хәбәр җибәрә аласыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулы мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзилә Батырханова, Ралина Абрамова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Бакый Урманчы музейында өлкән буынга хөрмәт уяту, әби-бабаларыбыз белән горурлану, ватанпәрвәрлек, туган илгә мәхәббәт хисләре тәрбияләү максатыннан оештырылган «Мин җиңүче» оныгы бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләделәр. Бәйгене Татмедиа акционер җәмгыяте филиалы, Салават күпере һәм Сабантуй журналы, Казан милли мәдәни үзәгенең Бакый Урманчы музее оештырды. Конкурста катнашу өчен балаларга Бөек Ватан сугышы ветераннары булган әби-бабаларның рәсемен ясарга кирәк иде. Бәйгегә 335 хат рәсем алынган. Балаларын кече яшьтән үк карандашка, пумалага үрелә һәм сәнгать итә башлый. Ләкин менә бу ел менә шундый истәлекле мөһим ел безнең өчен ул җиңүнең 75 еллыгы. Шуңа күрә без авыр, әмма мөһим темага мөрәҗәгать иттек. Бәяләү дә бик авыр булды. Һәрбер рәсемнән безгә ветеран карады. Һәрбер рәсемнең үз тарихы, һәр гаилә тарихы бар иде анда. Һәм бу рәсемне ясаганда да мин ышанам, гаиләләр бергә җыелышып, бу кешене искә алып ясалгандыр дип ышанам, чөнки балага да баштан сөйләргә кирәк, менә бу кем булган ветеран, ул кем ул. Беренче тапкыр безнең бәйгедә катнашып белгәннәрдер. Җиңүчеләр Актаныштан Айтуган Гаянов, Казаннан Нурислам Рәхимов, Гөлүсә Набиуллина диплом һәм рәсем ясау өчен кирәк яраклар җыелмасына ия булды. Нурислам абабыз безгә җиңү алып кайткан. Нурислам абабыз турында Гөлүсәгә дә сөйләдек. Безнең балаларыбызга бабаларыбыз турында мәгълүматны бирергә тырышабыз. Чарада катнашучылар өчен Бакый Урманчы музее буйлап экскурсия оештырылды. Шулай ук музыкантлар чыгышында карый алды алар. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Ял көннәре кояшлы һәм күңелле үтсен. Исән-имин булыгыз.